30 август Татарстанда әле дә бәйрәм көне. Кемгәдер ул республика көне, кемдер аны шәһәр көне генә дип атай. Чынында 30 августта Татарстаннар нәрсә бәйрәм итә соң? 30 ел элек 1990 елның 30 августында Татарстан парламенты Татарстанның суверенитеты турында декларация кабул итә. Суверенлык ул иреклек, мөстәкыйльлек, дәүләт үз эшләрен үзе хәл итә дигәнне аңлата. Суверенлык декларациясе Татарстандагы җир һәм аның байлыкларының хуҗасы дип Татарстан халкын игълан итте. Моңа нинди вакыйгалар сәбәпче булды дигән сорау туа. Үзгәртеп кору елларында халыкта иреклеккә, мөстәкыйльлеккә ихтыяҗ арта. Республика мәсьәләләрен Мәскәүдән башка хәл итү теләге ныгый. Халык мәйданнарны шаулата, үзгәрешләр таләп итә. Нефткә бай һәм алдынгы сәнәгате булган Татарстан үз акчасын тулысынча диярлек элеккечә Мәскәүгә җибәрүне туктатырга тели. Татар халкы татар теленә махсус статус һәм үсеш гарантияләре сорый. Башта бары тик татар теле генә дәүләт теле булырга тиеш дигән таләп куелса да, документның ахыргы вариантында татар теле урыс теле белән бер тигез дәүләт теле дип игълан ителә. Башта Татарстан үзенә махсус статус, Союздаш республика статусын таләп итә. Тик бу теләкнең 1991 августында ГКЧП вакыйгаларыннан соң мәгънәсе югала, чөнки инде СССР үзе таркала башлый. 1990 елның 30 августында исә халык ирек мәйданында төнгә кадәр югары шура утырышы беткәнен көтә. Декларация текстын мөнбәрдән ТССР депутаты Фәндәс Сафиуллин укый. 1992 елда узган референдумда да Татарстаннарның күпчелеге 1990 елга декларация игълан иткән суверенлыкны яклап тавыш бирә. Суверенитет Татарстанга нәрсә бирде соң? Беренчедән, республиканың аерым статусы барлыкка килде. Русия белән аерым килешү төзелде. Татарстан конституциясе кабул ителде. Салымнарның зур өлешен Татарстан үзендә калдыра башлады. Бу халык тормышы сыйфатын арттыруга китерде. Татарстанда татар мәктәп гимназияләре ачылды. Татар теле барлык мәктәпләрдә мәҗбүри укытыла башлады. Югары уку йортларында да татар төркемнәре булдырылды. Милли матбугат гөрләде. Беренче татар сателлит телевидениесе ачылды. Суверенитетка каршылар да булды. Чамадан тыш иреклек Татарстанның Русиядән чыгып китүенә китерер дип уйлаучылар шактый иде. 2000 елларда Русия хакимиятенә Владимир Путин килүе белән суверенитет уңышлары берсе артыннан берсе юкка чыга башлады. Татарстан конституциясе Русиянеке белән тәңгәлләштерелде. Мәскәүгә җибәреләсе салым күләме яңадан артты. Татарстан милли өлкәдәге казанышларын югалтты. 2017 елдан мәктәпләрдә татар теле ихтыярый укытыла башлады. Ул элеккечә икенче сортлы хәленә кайтарылды. Шулай итеп, 30 еллыгын суверенитет декларациясе бары тик бер номиналь тарихи документ буларак кына каршылый. Тагын 30 елдан соң Татарстанны нәрсә көтә? Ничек уйлыйсыз?